Кораш вокаль хореографик түркімі Қозанда эшләп келуші продвижение ижад студиясы базасында ұйышқан. Түркімді 4 егіт Ойназ Ахунов, Домир Зинатуллин, Динар Ахунов һәм Руслан Жакипов. Шунсында искәртеп үтик, Руслан Жакипов безнең якташыбыз. Мәктәп елларында район сәхнәләреннән төшмәгән Күбәк авылы егете. Үзем дә дулкынландым. Дөресен әйткәндә, менә күпме мәктәпләрдә чыгыш ясамакбыз менә әле баштап. Нинди районнарда, нинди шәһәрләрдә. Менә дулкын булды нишләп торып. Үзебезнең аудитория бар, үзебезнең теге тамшаклар бар, борчылдым бүген. Теге нык сизелде инде. Егетләр продвижение ижад студиясына кастинг ашалеге. Студияда көн сайын вокал, хореография, акробатика, актерлык осталыгы, сәхнә сөйләме, гомум физик әзерлек белән шөгыльләнәләр. Шулай ук үз номерларын кую үстендә эшлиләр. Аннан соң имтихан тапшыралар, үзләре әйткәнчә тренерлары алдында чыгыш ясыйлар. Караш төркеменә килгәндә инде без Казанда продвижение ижад студиясында барлыкка килдек. 2018 елда кастинг илан ителде һәм инде без 2019 елның 9 февральдә дебют чыгышыбызны ясадык. Безнең туган көнебез 9 февраль. Караш төркеме буларак беренче чыгышлары студияның 10 еллыгында үткән. Лицей укучылары белән очрашуда Караш төркеме егетләре максатыбыз заманча сыйфатлы музыка аша балалар һәм яшьләр арасында татар телен популярлаштыру дип билгеләп үтте. Татар телендә туган телебездә иҗат итү, Татарстан белән Россиядә гына түгел, чит илләрдә дә татар җырына кызыксыну уяту диделәр. Бу максатны тормышка ашыруда Караш төркеме үз аудиториясына аларның җырларын үз итүчеләргә таяна. Караш төркеме җырлары белән социаль челтәрләрдә дә танышырга була. Җырларны Караш егетләре үзләре иҗат итә. Манира Арсланова, Динар Нуриддинов, Муслим телевидениесе.